Xayrli kech. Hurmatli televizor qaroshi do'stlarimiz. Sizni Soboshti maktab o'quvchilari salamlaydi. Bugun maktabda topshirib biz İlyas G'afrahimov ham Zuhra Husaynova olib boramiz. Biz sizni Güzel Bola Shaqiyaning bilim podsholig'ina sayohatga chaqiramiz. Esanmisiz, do'stlar, millatdoshlar? Xayrli kun sizga, qon qardoshlar. Sizga bo'lgan kirsiz muhabbatni, tilga bo'lgan teran marhamatni yetkazamiz ixlos ko'ngildan. Bugun maktabda topshirib biz İlyas G'afrahimov ham Zuhra Husaynova olib boramiz. Salam sizga iskan tong jildan, salam sizga Sobosh yerdan, salam sizga borliq do'stlardan, salam sizga Minglar dildan. Hozir sizga bo'lgan qo'ynar salamlarimizni maktabimizning aytchilar komiteti a'zosi Rinat Nurg'aliyev boshqaruvida Soboshim jiri osha topshiramiz. Tiresinde urmanı şavlıysa da kuşlar jırı suza. Tuğan avlım sava başta, ömürlerime turuza. Sava başının şişmelerin, balları kümep gitmesin. Avvalı daşlar sağınıp kayta, avlının bir şişmesin. Sava başının şişmelerin, balları kümep gitmesin. Avvalı daşlar sağınıp kayta, avlının bir şişmesin. Yükkeyimden severgesi şifalı ülenleri, halkın sayılı hem davalı urmanları gülleri. Savaşının şişmeleri, kalları kümep gitmesin. Avvalı daşlar sağınıp kayta, avlının bir şişmesin. Savaşının şişmeleri, kalları kümep gitmesin. Avvalı daşlar sağınıp kayta, avlının bir şişmesin. Avvaldasında meşe, günelini tartıp durar. Mamalı ozanın suzada, namazlıkta şakara. Savaşının şişmelerin, balları kümep gitmesin. Avvalı daşlar sağınıp kayta, avlının bir şişmesin. Savaşının şişmelerin, balları kümep gitmesin. Avvalı daşlar sağınıp kayta, avlının bir şişmesin. Avvalı daşlar sağınıp kayta, avlının bir şişmesin. Eydeli Zuhra maktabimizning o'quvchilardan tanishini direktorimiz Halimov Idil G'afurhamidovna boshlig'ali. Ағымда оқу yılında мәктәптә 37 оқушы білім ала. 1-ші сыйныфта 4 оқушы, 9-ші сыйныфта 4 оқушы. Шуларга 16 оқытушы білім һәм тәрбие бирә. Оқытучыларыбыз барсы да югары білімле, үз эшләрен яратып, түгел җиренә җиткер башкаралар. Оқу yılında мәктәптә төрле юнәлешләрдә планлы эш алып барыла. Һәм шул план нигезендә эшләп, инде шактый гына уңышларга да ирештек. Бу оқу yılының соңгы 4-нче чирге башланып китте. Кыска гына чирек булса да, эшләребез бик күп бу чиректә. Бөек җиңүнең 80 еллыгын билгеләп үтү, арада аттестациялар, бөтен Россия тикшерү эшләрен яхшы гына үтәп чыгу. Инде иң мөһиме 9-нчы классларга бердәм дәүләт имтиханнарын яхшы гына билгеләргә тапшыртып, кулларына өлгерүлек аттестатларын тапшыру һәм башка уку йортларына озату. Инде Аллаһ буйырса, бу максатларга да ирешербез дип ышандырып калам. Илләребез тыныч булып, мәктәпләрдә хәвеф-хәтерләр булмыйча, киләчәктә сау-сәламәт булып, исән-сау эшләргә язсын. Кешенең иң матур истәлекләре, изге хыяллары, шатлык куанычлары аның бала чагы яки үсмер чоры белән бәйләнгән була. Менә шушы матур истәлекләр арасында шактый урынны мәктәп укытучылары алып тора. Шуны истә тотып, без укытучылар коллективы һәр балага шәхси якын килеп эшләргә тырышабыз. Коллективта үз эшләрен, балаларны яратып, күп еллар хезмәт иткән педагоглар белем бирә. Кайсын алсын да, алар үз эшенең осталары. Бүгенге көндә мәктәптә 37 бала белем ала. Алар һәрберсе үзенчә сәләтле, аларның мөмкинлекләрен күрә белү, ачу, үстерү,
һәм тормышта кулланырга өйрәтү укытучыларның төп бурычы булып тора. Кайсы бала спортны ярата, кайсыдыр сәнгатьне үзитә, кайберләре фәннәрне үзләштерүгә сәләтле. Без шуларны күрәбез, үстерәбез, аларга ачылырга мөмкинлекләр бирәбез. Районда республика күләмендә үткәргән күп төрле ярышларга, конкурсларга, фестивальләргә, конференцияләргә катнаштырабыз. Һәр ел район олимпиадалары була. Алар башта мәктәп, аннары район турында үтә. Бу уку елында 7 укучыбыз районда җиңүче һәм призер булды. Алар Ямалтдинова Дилбәр, Габдрахимов Ильяс, Гайнетдинова Алинә, Николаева Валентина, Сазыкина Мария, Халиков Муса, Билалов Илнаслар. Шул укучыларның берничәсе республика этабында катнашты. Гайнетдинова Алинә әдәбияттан, Халиков Муса технологиядә, Ямалтдинова Дилбәр татар теленнән призер булдылар. Киләчәктә дә укучыларыбызга сәламәтлек, укуларында, эшләрендә зур уңышлар юлдаш булсын. 2025 ел илебез башлыгы тарафыннан ватанны саклаучылар елы дип игълан ителде. Шу Зухры, әйдә Макаров Диляра башкорында шатланып китик тә. Сәгатебезне Туган якны район музеенда дәвам иттербез. Борынгыдан вәсият булып килгән безгә батырлык. Халкымның батырлыгына чынлап та шаккатырлык. Ничә гасырлар телне дә саклаганнар, иманнарын һәм диннәрен яклаган, сатмаганнар. Ул мусалар һәм алишлар, мөҗәйләр, газинурлар шул батырлыктан тарала, күңелгә яктынырлар. Мин еш кына уйланамын. Нәрсә соң ул батырлык? Бәлки иртергә кирәктер җаныңда махсус ырлык? Вакыт җиткәч шул ырлыктан чыгадыр бер гөл үсеп, көн саен ныгый барадыр, торса да җилләр исеп. Беләм, батыр булыр өчен үзеңне җиңү кирәк. Батырларның күкрәгендә тибә шәфкатьле йөрәк. Бәлки шуның өчен халык кыядан ташлар алып, батырларын барлап тора, аңа һәйкәлләр салып. Бүген күктән йолдыз булып, борынгы бабам бага. Яңа батырлар бик кирәк бүгендә бу дөньяга. Батырлыклар кылыр өчен әзерме син? И бала, ничекләр җавап бирим соң мин әле бүген аңа? Бөек җиңү бәйрәме алдыннан ел саен безнең мәктәптә тыл ветераннары, сугыш чоры балалары белән очрашулар үткәрелә. Бу очрашуга инде бик олы яшьтәге әби-бабайлар килә. Алар сөйләгәнне еламыйча тыңлау мөмкин түгел. Бу ел җиңүнең 80 еллыгын бәйрәм итәргә әзерләнәбез. Бу әби-бабайлар сугыш башланганда туган гына, кайберләренә 5-6 яшь булган. Нәни генә балаларның балачаклары бик авыр чакларга туры килгән. Һәрберсенең язмышы аянычлы, кызганыч. Сугыш 1941 елның 22 июнендә башланган. Әби-бабайлар сөйләвенчә, авылда тырышып Сабантуй бәйрәменә әзерләнгән булганнар. Бәйрәм урынына шундый куркыныч хәбәр таралган. Күк йөзен кара болыт каплаган. Сугыш беренче көннән үк бер өйне дә, бер гаиләне дә читләтеп үтмәгән. Бөтен халык үзенең туган илен саклау өчен кузгалган. Сугышка барлык ир-егетләр, бабайлар, әтиләр, абыйлар чыгып киткәннәр. Авыл башына чыгып озатып калганнар аларны. Бу сабылар сугышның нинди куркыныч икәнлеген белмәгән шул әле. Тиздән, бик тиздән үзләренең ятим каласыннарын да, балачаклары бик авыр шартларда үтәселәрен аңламыйлар. Сугыш рәхимсез. Әтием, китмә дип елаган балалар тавышын ишетми ул сугыш. 1418 көнгә сузылган кан кыйгыш сугыш шулай башланып киткән. Сугышның беренче көннәреннән авылдан 206 кеше китә. Шуларның 94-е генә кире туган якларына кайта. Ягъни шуларның яртысы сугыш кырларында үлеп кала, әйләнеп кайта алмый. Тылда калучыларга да җиңел булмый, ләкин солдат әтиләрен, кардәш туганнарын бөтен нәрсә белән тәэмин итү өчен колхоз басуларында ялны белми эшләүчеләр, хатын-кызлар, өлкән кешеләр бала-чага була. Сыкранмый, сызланмый бөтен авырлыкларны үз җилкәләренә күтәрәләр алар. Сугыш чоры балалары, тыл ветераннары ачлыкны да, ялангачлыкны да кичергәннәр. Алар авылыбызда 160-тан артык булган. Күпме авырлыклар күрдек без. Инде безнең кебекләр сирәк калды. Шөкер, яшьлегебездә авырлыклар кичерсәк тә, картлыгыбыз рәхәт тормышта уза, дип искә ала әбиләр. Шундый авырлыклар күреп тә, сабырлык белән яши белүләре безнең өчен үрнәк бит аларның. Еллар үткән саен сугыш ветераннарының саны кими бара. Без алар алдында түләп бетермәслек бурычлы. Киләчәктә күкләребез аяз, тормышыбыз тыныч булсын иде. Күкләребез аяз булсын, сугыш уты янмасын. Әби-бабайлар язмышын без күрергә язмасын.
Һәр чорның үз геройлары була. Бүген алар махсус хәрби операциядә катнашучы, илебезне яклаучы яугирләребез. Безнең авылдан да илебез тынычлыгы өчен көрәшүче батырларыбыз бар. Без алар белән горурланабыз. Исән имин булуларын теләп калабыз. Без геройларыбызны белергә тиеш. Хәзер классташым Ясминә үзенең әтисе турында истәлекләрен сөйләр. Бөек җиңүнең 80 еллыгын бәйрәм итәрбез сиздән. Илне саклап һәлак булган батырлар чыкмас истән. Әтиемнең рәсеменә карап көн дә уйланам. Төшләремдә аны күреп, кайткан диеп уянам. Онытмабыз әтиебез, безнең өчен син исән. Исемеңә тап төшерми, яшәрмен дип ант итәм. Бу елны илебез Бөек Ватан сугышында җиңүнең 80 еллыгын бәйрәм итә. Без горурланабыз һәм бабаларыбызның батырлыгын онытмаячакбыз. Күп еллар үтте, без кабат нацизм белән очраштык. Һәм безнең әтиләребез, абыйларыбыз, бабайларыбыз илебезне якларга киттеләр. Минем дә әтием илебезне сакларга китте. Әтиебезне югалтканга инде 4 айга якын вакыт узды. Әмма без моңа һаман ышанмыйбыз. Телефоннан шалтыратыр, хәбәр языр яки ишектән үзе кайтып керер кебек. Күңел әрни, йөрәк йылый. Аны уйламаган, искә алып сөйләшмәгән бер генә көнебез дә юк. Ни бары 57 яшь кенә иде бит аңа. Әтиебез Шамсуддинов Флорид Баһаутдин улы Саба районы Саубаш авылында туып үсеп, гомере буе шунда яшәде. 1987 елда әтиебез Алтайга армияга киткән. Ул анда старшина дәрәҗәсенә күтәрелде. 6 баланың төпчеге булганга туган нигезеннән бер кайда китмәгән. Төп йортны карап, тәртипләп торды. Туганнарын, кызларын, кияүләрен якты йөз, ачык чырай белән каршылап кунак итте. Авылдашларына гел ярдәм кулын суза иде. 3 кызларын тәрбияләп үстерделәр. Әти безгә бик йомшак булды. Мин аның бер кайчанда безне ачуланганын да, алай гына да түгел, хәтта тавышын күтәргәнен дә хәтерләмим. Кызларым дип кенә тора иде ул. Әти кешегә кыз бала бигрәк тә якын була диләр. Дөрес ахрысы. Без дә әтине бик яраттык. Аның кебек ачык йөзле, мәрхәмәтле, ярдәмчел кешене күргәнем юк әле. Кулы алтын иде, аның белмәгән эш һөнәре булмагандыр. Әтине сораштырып язгач та аның белән хезмәт итүчеләр, ул бик яхшы кеше, безгә ул монда әти урынына дип җавап бирделәр. Әти бик акыллы, зирәк кеше иде. Аның белән сөйләшеп утыру җанга дәва бирә иде. Оныклары туганын бик зарыгып көтә иде. 2023 елда әти Украинадагы махсус хәрби операция белән ныграк кызыксына башлады. Аның безнең яшьтәгеләр бармыйча бетмәс бу дигән сүзләре безне борчуга салды. Әти, син безгә монда кирәк дип тынычландырырга тотына идек. Аның контракт белән Украинага китәчәген 2024 елның февралендә белдек. Нәрсә генә дисәгез дә кире уйламыйм инде мин, диде. Күпме генә үгетләсәк тә, чыннан да уеннан кире кайтмады. Соңыннан без дә килештек инде, аңа җиңелрәк булсын дип. Шулай итеп, 4 апрельдә ул махсус хәрби операциягә чыгып китте. Аны әлбәттә җиңү белән кайтыр дип көттек. Әтине нык сагындык. Аның өчен борчылып, көндә дугалар укыдык. Менә 30 ноябрь көнне әти төнләп передовойга керәбез диде. Шул хәбәрне ишетүгә без җаныбызга урын таба алмадык. Күңел дөрес сизгән. 7 декабрь көнне безгә әтинең һәлак булуын килеп әйттеләр. Әти, син безнең батырыбыз. Без синең белән горурланабыз. Синең батыр эшеңне бер кайчан да онытмаячакбыз. Син безнең йөрәктә.
2022 елның 14 июлендә ил хакимияте башлангышы белән Россиядә балалар яшүсмерләр хәрәкәте оештырылган иде. Ул яшүсмерләрне тәрбияләү, аларның ялын оештыру һәм дөньяга карашын формалаштыру өчен оештырылды. Безнең мәктәбебездә дә хәрәкәтнең беренче ячейкалары уңышлы гына эшләп килә. Ел саен сентябрь аенда сайлау үткәреп, оешмабызның җитәкчесен сайлап куябыз. Һәр юнәлешнең үз җитәкчесе бар. Алар үзләре артыннан кечерәк сыйныф укучыларын да ияртәләр. Мәктәбебездә балалар саны күп булмаганлыктан, һәрбер чараларда да барлык укучыларга да катнашырга мөмкинлекләр бар. Алдынгылар хәрәкәте булгач, без гел алдынгылар булырга тырышабыз. Төрле акцияләрдә, бәйгеләрдә бик теләп катнашабыз. Әле менә 2024-2025 уку елы нәтиҗәләре буенча җиңүче булып алдынгылар хәрәкәтенең баннеры һәм флагы белән бүләкләндек. Һәр көн иртәбезне алдынгылар хәрәкәтенең флешмобын бию белән башлап җибәрәбез. Чәршәмбе көнне җыелышып план төзибез. Эшләрне бүлешәбез. Бу хәрәкәт безгә бердәм, дус, тату яшәргә ярдәм итә. Безнең балачагыбыз кызыклы һәм файдалы үтсен өчен укытучыларыбыз барлык эшләрен куялар. Мәктәбебездә төрледән-төрле чаралар уза. Хәзер булар турында якынрак таныштыру өчен сүзне тәрбия эшләре буенча директор урынбасары Миләүшә Фәритовнага бирик әле. Өстәмә белем һәм төрле өлкәдә тәрбия бирү максатыннан мәктәптә тиешле эш режимында 2 төрле түгәрәк эшләп килә. Бу түгәрәкләр безгә иҗади сәләтебезне үстерергә, сәламәт яшәү рәвеше булдырырга зур этәргеч бирә. Музыкаль сәхнә түгәрәгендә укучылар сәхнә серләрен үзләштерәләр, актерлык осталыклары белән танышалар, төрле бәйгеләрдә актив катнашалар. 9 сыйныф укучысы Гайнуддинова Алинә без бергә бәйгесендә район этабында 1нче урынны алып, бүгенге көндә зона этабына әзерләнә. Уңышлар телибез аңа. Ә хәзер әйдәгез сүзне аның үзенә бирик. Әткәйемне көтәм әле. Әткәемә хәбәр килде сугышларга китәргә. Бер янамын, бер көямын, белмим ни хәл итәргә. Чыгып киттеләр бар кеше, олауларга утырып, әткәемне озаттык без, күзгә яшьләр тутырып. Безнең әткәй киткән чакта кара бишмәтен киде. Германнарны илдән кугач, шәят кайтырмын диде. Әткәй яткан окопларның авызлары тар микән? Германнарны илдән куып, күрешер көннәр бар микән? Әткәй тоткан киртәләргә агачлар тезелә. Шул әткәйне төштә күрсәм, үзәкләрем өзелә. Әткәй миңа күлмәк алды. Кызым, киярсең диде. Кайталмасам бу сугыштан, сагынып сөйләрсең диде. Аклы ситса күлмәгемне әткәй кайткач киярмен. Әгәр әткәйем кайтмаса, кемгә әткәй диярмен? Әткәй, сине төштә күрдем, ак күлмәк кигәнеңне. Кайчан ишетербез икән, мин кайттым дигәнеңне. Әткәй киткәч, 9 көндә сугышка барып керде. 4 ай буе исән йөреп, 5нче айда үлде. Гыйззәтуллин Харис язды: әткәй, үлгәнеңне, кулларыма тотып елыйм, әткәй, киемнәреңне. Әткәйемне көтәм әле, үлсә дә, военкомат өстәленә публига килсә дә. Үскән чакта рәхәт үстем, бар да әткәй кадере. Герман кырлары өстендә калды инде кабере. Ал юан елгаларда, гөл юан елгаларда, ятим калудан авыр хәл юк икән дөньяларда. Герман безгә сугыш ачкан, бу Германга ни әйтим? Әткәемне үтерде дә калдырды мине ятим. Ал юан елгаларда, гөл юан елгаларда,
Yetim kalıdan ağır hal yok iken dünyalarda. Etiğini armiye alıp gitti maşına. Maşına tugel, aş Hitler jitti etkey başına. Yıllar ötse de bitmedi etkey. Senin izlerin мәңгелеккә калды безгә әткәй, синең сүзләрең. Мәктәбебездә спорт һәм сәламәтлек юнәлешенә зур игътибар бирелә. Спортның бер төре булган волейбол түгәрәгенә укучылар теләп йөриләр. Укытучыбыз спортның һәр төрен үз итүче яшь, иҗади, уңышка омтылучан Данис Динаревич ел сайын өстәмә белем бирүенчә үткән конкурста актив катнашып, призлы урыннар яулый. Бу елында районда беренче урынны алып, республика этабына икенче турга үтте. Алга таба да аңа уңышлар телибез. Мәктәбебез авыл җирлеге территориясенә кергән мәдәният йортлары, китапханәләр, шулай районыбызның балалар иҗат үзәге, балаларны сәламәтләндерү, белем бирү үзәге, спорт комплекслары әти-әниләребез белән тыгыз элемтәдә эшли. Әти-әниләребез мәктәптә үткән чараларда актив катнашалар. Бу уку елында Тату сыйныф серләре бәйгесендә 6нчы сыйныф әти-әниләре иҗади гаилә бәйгесендә Нургалиевлар гаиләсе катнашты. Форсаттан файдаланып аларга үзебезнең зур рәхмәтләребезне җиткерәбез. Мондый бәйгеләр мәктәп белән әти-әниләр арасында дуслыкны тагын да ныгыта. Кешегә яхшылык кылу, изгелек эшләү, кешелеклелек яшьтән үк тәрбияләнә торган иң күркәм гадәтләрнең берсе. Шушы максатны күздә тотып, мәктәбебездә тимерчылык буенча даими эш алып барыла. Авылыбызда ялгыз яшәүче әби-бабайлар белән дә элемтәдә торабыз. Туган көннәрдә котлаулар оештырабыз, кирәк вакытта йорт эшләренә теләп булышабыз. Сугыш һәм тыл ветераннары турында истәлекләр туплап, альбом эшләү буенча эш оешкан төстә алып барылды. Бүген дә бездә кунакта авылыбызның сугыш чоры балалары Сония һәм Гөлзәйнәп апалар. Уку, дәресләрдән соңгы эшчәнлектән тыш мәктәбебездә хезмәт тәрбиясе бирүдә алгы планга куелган. Җәй буе без укучылар, укытучылар, мәктәбебез хезмәткәрләре мәктәп янында тырышып хезмәт куябыз. Ә хәзер бу турыда сезгә 9нчы сыйныф укучысы Айгөл Исмәгилова сөйләп китәр. Кешедә барнысы да гүзәл булырга тиеш. Йөзе дә, киеме дә, уйлары да, хәтта күңеле дә, дип яза Антон Павлович Чехов. Кемгәдер дөрес бәя бирү өчен аның белән аралашуына җитми. Гамәлләрен күзәтү, хезмәт нәтиҗәләрен өйрәнү кирәктер. Юкка гына татар халкы агач яфрагы белән, кеше хезмәте белән матур димәгән. Шушы максаттан чыгып, безнең мәктәптә һәр пәнҗешәмбе көнне 25 минут вакыт хезмәт тәрбиясенә багышлана. Төрле хезмәт ияләре белән танышабыз, авылыбызның эшкә оста кешеләре белән очрашуларга барабыз. Хәзер сезне шулар белән таныштырып китәсебез килә. Беренчесе Закиров Фуат абый. Бүгенге көндә Яршаллы шәһәрендә гомер итә. Аның кул эшләре безнең мәктәп музеенда да саклана. Шаманов Нурислам абый. Нурислам абыйның әтисе Кәшип абый авылыбызның данлыклы сандыклар ясаучысы булган. Аның эшен хәзер уллары дәвам итә. Билалов Илнар, шулай ук әтисе Мөнәвир абыйның эшен дәвам итеп агач эшләнмәләре ясый. Газизянова Әнисә үзенең ярым фабрикатлар эшләү цехын ачып җибәрде. Ул халыкка тәмле ризыклар җитештерә. Ганиев Ринат безнең авылыбызның горурлыгы. Ул ясаган картиналар бөтен Татарстан буенча таралган. Әйдәгез аның үзенә сүзне бирик әле. Мин инде кичкенә чактан ук рәсемнәр ясарга бик яраталырым. Әлбәттә инде без аны аңлату сораучылар күп инде. Каян килгән сәләт, каян килгән талант. Ну, табигать биргән талант инде ул. Аннан соң мин мәктәптә укыганда һәр вакыт стен газетлар чыгарадыр инде. Бернәрсе минем хезмәте. Беренче урыннар, икенче урыннар минеке буладыр инде рәсем ясау буенча. Аннары мәктәпне бетергәч тәген инде сәнгать училищесына укырга киттем. Аннары армия хезмәте. Һәм инде менә шулай әкренләп киндергә майлы буяулар белән картиналар иҗат итә башладым. Менә бүген көндә инде 100дән артык картинам бар. Ну инде шома белән инде бу. Мин аны хәтта төгәл санын да белмим. Сораучыларым бик күп. Минем картиналарым шулай ук бөтен Татарстан буенча таралган. Рәсем ясарга безне бүген көндә инде мәрхүм Абдуллаби Килдебәкнеке Мөхәррәф Абдуллаби безне рәсем сәнгатенә укытты иде. Мин үзем Килдебәк урта мәктәбен тәмамладым. Калганнарын инде аннары үземнең инициатива буенча өйрәндем инде. Бу елда инде гаилә елы буларак, үткән елда 24нче елда мин инде бик күп кенә нәсел шәҗәрәләр эшләдем инде. Шулай ук күп кенә эшләрем беренче, икенче, өченче урынны алдылар инде.
Бизге корышы дусларыбыз. Мектеп бул жай дүйнө. Бул экинчи үйүбүз. Мектебибиз турмуш турында бир топшурук кыскартууга сөйбөтүрүп болмойт. Мектеп жылдарын көңүллүү һәм файдалуу өткөрүүгө, калиметтин кадырын билип, окуп алыштыры керек. Білім алуына білім қой қазу деп білмей әйтмәгәннәр бұрынғылар. Білім үділерін yollayда зур уңышлар, нык сәламәтлек, бәхет телибез. Unutmamın seni bir koşanda. İzgi yurtum, benim mektebim. Берген білімі һәм тәрбияң өчен сиңа мең рәхмәт әйтәм. Бүгенге очрашуыбызны авылыбызның сандугачы, мәктәбебезнең укучысы Забир абыйның матур җыры белән тәмамлыйбыз. Ак